Исәнмесез, сез Яңа гасыр телеканалында сөйләшергә вакыт тапшыруын карыйсыз. Минем исемем Лилия Кадырова. Шушы көннәрдә бөтен татар, мөселман дөньясы Корбан бәйрәмен билгеләп үтә. Шул уңайдан без студиябызга кунакка мәркәзебезнең Рамазан мәчете имам-хатибы Солтан хәзрәт Мурадымовны кунакка чакырдык. Ашып уялдыңа Кур'ан İhlas bilen herdam Canını bağlayım desem Özünü saklayım desem Sözünü aklayım desem İrtak işin oqa Qur'an Солтан хәзрәт, исәнмесез? Бик шатбыз сезне күрергә үзебездә. Иң беренче чиратта инде Корбан бәйрәме белән тәбрик итәс килә сезне, бөтен телевизор караучыларны. Бу бит инде безнең мөселман дөньясының, татар дөньясының иң матур бәйрәмнәренең берсе. Һәм сөйләшәсе килә беренче чиратта шул Корбан бәйрәме турында. Ничек әзерләнергә, Корбанга күпме садака салырга, аның бит инде ел дәвамында үзгәрешләр керәдер бәлки. Мәсәлән, гаиләңә карап нинди Корбан чалырга, менә шул сораулардан башлыйк әле. Гомумән Корбан бәйрәме төшенчәсеннән. Мөселман дөньясының иң зур бәйрәмнәреннән берсе ул Корбан бәйрәме. Күп очракта нәрсә соң Корбан дип сорау бирә башлаган иде мәҗлестә. Гади кеше Корбан ул сарык, дия, сыер, аларны шаласын, таратасын, менә шушы кешенең ассоциация барлыкка килә. Ул күз алдына я сыер, я сарык, я дия килеп чыга. Әмма дә ләкин Корбанның мәгънәсе бөтенләй башка. Сыер да түгел, кәҗә дә түгел, дия дә түгел. Аны Аллаһ Тәгаләгә якынаю дип атала. Менә сезгә якынрак утырдым икән, ягъни мин бераз якынайдым. Менә шулай ук инде Корбан да ул Аллаһ Тәгаләгә якынаю. Ничек без Аллаһ Тәгаләгә якыная алабыз? Ул Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен берәр изгелек, игелек эшләү һәм инде булган малларыңның уртаклашу, бүлешү дип әйтик. Гомумән ул безнең бит инде Корбан чалу мәсьәләсе. Кайбер кешеләрнең менә теге шул чалу белән генә шикләнәләр. Шалда хәтта үзе дә бармый мәсәлән. Ярдәмчесенә, алло, әйе, менә шулай, әйдә. Минем синең гаилә исеменнән әйдә, бер 20 шалар давай, тарат дип әйтүчеләр дә бар. Әмма дә ләкин Корбанның өлеше ул менә теге күбрәк шаларга гына түгел. Хәтта шалу белән генә дә кеше шикләнми. Ул гомумән иң әүвәл Аллаһ Тәгаләгә якынаю максатын күз алырга тиеш һәм инде Аллаһ Тәгаләгә шушы изгелекләр белән якынаярга тиеш. Мәсәлән, Корбан чалаларда күп очракта шуның белән хуш вәссәлам тизрәк өйгә кайтып тәмле шопалар ашарга, мәҗлесләргә чабырга дип кешеләр ашыгалар. Әмма дә ләкин аның 2 рәкәт намазы бар. Әйе, шулык мизгелдә син үзеңнең малларыңнан уртаклашып факирләргә, мискиннәргә, мохтаҗларга, ятимнәргә таратасың, аларның сөенечләрен күрәсең. Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам әйтә, хадисләрнең берсендә: "Аллаһу фи гауни габди ма дама габду фи гауни ахиһи." Аллаһ Тәгаләгә сезгә ярдәм кулын сузыр, сез башкаларга ярдәм иткән сайын. Мәсәлән, кемнеңдер ашарга ризыгы юк. Безнең мәхәлләдә бар әбиләр, бабайлар, балалары юк. Мәсәлән, аштан үлмәсәләр дә, алар айга бер тавык алу, әбин 4 өлешкә бүлә. Менә 4тән 1 өлеше бер атнага пешерә, ашый эшә. Икенче өлешен, өченче, 4нче өлешен айына суза ул. Һәм инде 1 өлешен квартплатага, 1 өлешен даруларга, хәтта кызыл итне, шушы әбин әйтә, бердән бер шушы Корбан вакытында гына авыз итә алам. Ул шундый ләззәт белән әйтә: "Әйди, Аллаһка шөкер, шундый сөендем. Бүген ниһаят тәмни итеп,
тукланырлык хәлдә ит аша алдым бит дип, Аллаһка шөкер күршем курбан чалды керткән һәм шушы булган курбаным белән инде уртаклашкан булган, маллар белән уртаклашкан, аның сөенешенә ия булды. Һәм инде Аллаһ Тәгалә башка кешеләргә сөенеш китергән саен безгә дә көтмәгән җирдән сөенешләр бирә, бәхет, бәрәкәтләр арттыра. Менә төп максатыбыз курбанның ул Аллаһ Тәгаләгә якынаю булырга тиеш. Курбан ул гомумән безнең татар халкында аеручан зур гамәл. Менә Корбан бәйрәм уңайыннан, мәсәлән, менә без тулы гаиләдә, минем 2 балам, иптәшем бар ди, нинди курбан чаларга тиеш һәм күпме садака тапшырырга тиешбез без? Монда курбан мәсьәләсендә садаканы һәрбер кеше үзе саный. Күпме бирә ала, күпме тапшыра ала, ул шин күңелдән үтәгәч, Аллаһ Тәгалә кабул итер. Бу инде намазга барган вакытта бирелә торган садака турында сорыйсыздыр, яки башка турында. Мәчеткә менә иртәнге намазга. Мәсәлән, шул гайб намазына, бәйрәм намазына барганда, монда үзегез чамалыйсыз. Күпме бирә аласыз, күпме бирергә телисез, мохтаҗларга, факирләргә, ятимнәргә бирсәгез. Бигрәк тә инде күп очракта кеше белеп бетерми, кая мохтаҗ, кая мохтаҗ түгел, кая ятим түгел икәнлеген әле күптән түгел генә берсе. Хәзер бит андыйлар да бар. Кай вакыт шап китә мәсәлән. Аларга җайлы эшләмичә китерәләр. Менә безнең мәчет тирәсендә без инде егетләр белән сөйләшеп, әйдәгез бер оешма оештырыйк. Теге белгечләр бер шәһәр буенча барыбер инде билгеләнгән бар шәхесләр мәсәлән. Алар кай вакыт бер кайда эшләмичә, эшкә бармыйча, урнашмыйча, менә шулай мондан сорап, тегендән сорап, теге айга бер мәртәбә белән һәрберсеннән сорасаң да, уже теге квартплат түләнгән дигән сүз, анда кием сорыйлар, тегесен сорыйлар, монысын сорыйлар, шуның барлыкта мохтаҗлар алар. Әмма дә ләкин үз мохтаҗлыктан чыгарга теләмиләр, эшләмиләр. Без шулай сөйләшеп, аралашып, хәзер менә кеше эшсез утыра, мохтаҗ, ашарга ризыгы юк. Әйдәгез, без ярдәм итәбез, әмма дә ләкин әйдә үзендә тырыш. Эшкә урнаштырыйк, эшем булмаса. Гаиләмән юк икән, әйдә укытыйк. Һәм шулай итеп, әкрен-әкрен кайбер гаиләләр чыннан да рәхмәт әйтеп, Аллаһка шөкер эшләр тапканнар, һәм инде яхшы хезмәт хакыларын алып, үзләре дә инде Аллаһка шөкер бай халәтенә күчәләр дип әйтик. Күтәреләләр. Тапшыруыбызның генераль партнеры Омикрон клиникасы сезгә тормышны барлык матур төсләрендә күрергә ярдәм итәчәк. Ышанычлы клиника, заманча медицина җиһазлары, күз күремендә алау бары тик 12,990 сумга һәм бик күп канәгать калган пациентлар. Тулырак һәм актуаль мәгълүмат белән omikron.kzn.ru сайтында таныша аласыз. Курбан чалдыру урынына, мәсәлән, сарык суеп туганнар белән җыелып курбан чалу урынына, мәсәлән, берәр мохтаҗ бала бар димме, операциягә анда дәвалану курсын үтә торган. Әгәр дә шул акчаны шул балага күчерсәң, ул шулай курбан чалуга тиң була аламы, әллә инде тагын ниндидер нюанслары бармы? Монда кануни яктан әлбәттә инде башкаларга мохтаҗ кешеләргә ярдәм итү мәсьәләсе бар. Хәтта бар галимнәрнең фикерләре төрлечә. Кайбер галимнәр әйтәләр инде иң әүвәл шушы курбанны чалып ярдәм итү. Кайбер галимнәр әйтәләр инде теге мохтаҗларга ярдәм итсәң хәерлерәк, Аллаһ Тәгалә каршында ул саваплырак булыр. Мәсәлән, Малик ибн Динар дигән зур галим була. Аның янына эшмәкәр килә. Малик ибн Динар карады монарга, моның соравын тыңлады. Синди
Аллаһ Тәгаләнең ризалыгын телисеңме? Яки хаҗи буласың киләме? Икеләтә хаҗи буласың киләме? Аллаһтан рәхмәтенә ирешергә телим ди. Син шушы хаҗга тотыла торган акчаларны мохтаҗларга тарт. Аларга ашарга ризыклары юк. Алай хәерлерәк булыр ди. Бу хәзер уйланып калды. Минем хаҗга барасым килде бит. Аларга ярдәм итәргә булай да ярдәм итермен дип аклана башлады. Һәм Мәлик ибн Динар әйтә: "Юк, теләсәң бар ди хаҗга. Әмма ләкин әйтмә, Аллаһтан ризалыгын телим ди. Син дәрәҗәңне арттырырга телисең" дип әйтеп куя. Менә шундырак галимнәр бар, әйтәләр. Монда төп максаты кешенең күңеленә карасын. Социаль челтәрләрдә соңгы менә шушы Корбан бәйрәме уңаеннан бит инде бәләкәй генә видеолар барлыкка килә башлады. Һәм шундый видеоларның берсе мине бик нык борчуга салды. Ул да булса, әгәр дә кеше кредит түләй икән, димәк ул Корбан чалдыра алмый дигән фикер әйтелә. Сез килешәсезме моның белән? Әлбәттә, ул бит бурычлы. Әйе. Бурычлы булгач, монда бурычлыларның да төрлесе бар. Бүгенге көндә Менә яшь гаилә дип безнең илдә яшәүче яшь гаиләләрнең яртысы диярлек бүген кредит түләй. Шатлана, Аллаһка шөкер, өлгердем дип әйтәләр мәсәлән. Аллаһка шөкер. Монда ике төр кемгә бүлеп була. Кемдер үз кредитын, үз бурычын каплый ала, әмма ләкин капламаска хәерлерәк анарга мәсәлән. Әмма ләкин бар икенче төркем. Ул айына җыеп бетерә алмый акчаларын. Мәсәлән, хәтта кредит капларлыкта аның әле буламы юкмы акчалары, ул хәләте аның авыррак. Ул очракта анарга курбан чалу ваҗиб дәрәҗәсендә түгел. Мәсәлән, безнең мәчеттә булган хәл, бер әбиин ел сайын туганнардан, бөтен туганнардан бурычка җыеп курбан чаладыр. Аннарысын бер заман килгәннәр дә: "Хәзрәт, син апабызга аңлат инде. Аннарысын ярты ел ул бурычны түләп бара. Хәленнән килми, әмма ләкин курбан чаласы килә. Шин күңелдән, эшкерсез. Һәм аның белән сөйләшеп, туктагыз, ул сезгә авыррак, сез пенсиягә яшисез, гомер буе укытучы булдыгыз, әле балаларга булышырга кирәк дип. Сезнең фарыз түгел, мөмкинчелек бар икән, чалырсыз алабыз. Мөмкинчелек юк икән, ният кылыгыз. Аллаһтан сорагыз: "Я Раббым, курбан чалырга мөмкинчелегем булса иде, закат түләргә мөмкинчелегем булса иде, бәрәкәтен артсан иде, хаҗга барга. Аллаһ Тәгалә мөмкинчелек бирде, димәк, Аллаһка шөкер. Әгәр дә бирмәде икән, Аллаһка шөкер дип шулай кабул итәргә, димәк, миңа кирәкми дип, Аллаһка шөкер дип, инде аны үтәсәгез, хәерлерәк. Хәтта безнең авылда шундый сүз бар иде, борынгы китапларда шулай инде шушы сүзне ишеткәнем бар. Бик каты кешенең Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә якынайырга теләге булган кешенең иң кимендә хәтта теге сарыкны алып чалырга мөмкинчелеге булмаса да, Аллаһ ризалыгын өмет итеп, шунда тагын чалып, бисмиллаһир-рахманир-рахим курбан дип, аны мохтаҗ күршеләренә яки мохтаҗ башка авырту хәлендә булган туганнаргамы, якыннаргамы яки инде бөтенләй таныш булмаган кешегә тапшырса да, иншаллах саваплы булыр дип, менә шундый сүз чыгарганнар иде. Һәм инде Алла рәхмәте белән һәрбер теләгән кеше үз дәрәҗәсендә курбан чалып, үз дәрәҗәсендә үзенең малыннан, хәләл малыннан өлешен чыгарып, башкаларга ярдәм итеп, Аллаһтан рәхмәтенә ирешә алды. Güzellik үзгәртер уйларны, жаннарны җылытыр нурлары. Барына сөенеп караса, ачылыр йөрәкнең кыллары. Дөньяга карыйдыр соңланы, көннәрне каршылык җанатып, матурлык җыялсак җиһаннан, күңелдә топланыр җаназы. Менә безнең диндә садака бирү фарыз гамәл дип әйтәләр бит инде, ул бик таралган гамәл. Менә мәсәлән, айга күпмедер акча эшләгән кеше ничек аңларга тиеш ул күпме садака бирергә тиешлеген? Бар фарыз садака, закат садакасы елга бер мәртәбә бирелә, 2,5% бирелә. Мәсәлән, 100 мең булса, 2,5 мең бирелә
садакасы. Әмма дә ләкин бар Син айга 100 мең акча эшлисең икән, 2000 сиңа садака бирергә. Ул менә фарыз садакасы ел дәвереннән, мәсәлән, анда нисаб дигән сүз бар. Нисаб ул алтын бәясенә туры килергә тиеш. Бу елда 500 мең тирәсе. Мәсәлән, кешенең бар 500 меңе. 500 меңнән дә кимрәк төшмәде аның. Аена түгел, мәсәлән, җыелып барган акчалар, алтыннар, көмешләр, анда башка җиһазлар, мәсәлән, һәм акчалата кәгазь рәвешендә, мәсәлән, җыелды икән, тулысынча 500 мең җыелды, кимемәде, артты гына, һәм инде шушы билгеле суммадан соң ул инде, мәсәлән, әйтик, 1 миллион җыелды, ул 25 мең садакасын 2,5% тапшырырга, мохтаҗларга, факирләргә бирергә тиешле фарыз гамәл булып санала. Кай вакыт шуны нәрсә килеп чыга. Кайбер кешеләр әле нәфил садакасын бирә. Менә минем бер таныш бизнесны ачкан иде. Бизнесы бик авыр иде. Һаман бармый, тиндән киртә килеп чыга, моннан киртә килеп чыга, нишләргә микән дип уйлап, фикерләп, мәчеткә килде. Кешенең эшнең уңышлыгы ике әйбердән тора. Беренчесе үзенең тырышлыгы, һәм икенчесе шушы тырышлыгына карата Аллаһ Тәгаләнең бәрәкәте, ярдәме. Әлбәттә, менә шулай утырып, алма пеш, авызыма тыш дип инде көтеп отырса, ул вакытта Аллаһ Тәгалә инде теге тырышкан кешегә бирә. Аллаһ Тәгалә бирергә мөмкин. Бөтенләй тик торган кешегә, эшләмәгән кешегә дә Аллаһның рәхмәте белән булырга мөмкин. Әмма дә ләкин бар канун, Аллаһ Тәгаләнең кагыйдә буларак. Тырышасың, Аллаһ Тәгалә бирә. Һәм менә ул берлешен тырышлыгын күрсәтте, нәтиҗәсе юк. Килде мәчеткә, нишләргә микән? Сөйләшеп, аралашып утырдык. Һәм күптәннән бирле аның ният бар иде. Менә байлыгы артса, шулай ярдәм итер идем, әмма дә ләкин байлыгы артмый да артмый. Менә килеп җитә генә, менә хәзер бай булам дигән вакытта раз бер нәрсә килеп чыга. Я машина ватыла, ремонтка китә, я тагын бер нәрсә. Һәм без шулай сөйләштек. Әйдә, ниятлә һәрбер прибыльдән 10% чыгарып. Әйе, шулай эшләде. Алды, куйды. Алды, килеп чыкты. Иң соңында бәрәкәте артып, 2000 елда хәтта безнең Поволжье тирәсендә иң беренче фирма булып чыкты. Аларның миллиардный оборотка әйләнде. Бүгенге көндә Аллаһка шөкер, ул бик зур меценат, булыша, ярдәм итә. Мәсәлән, 100 мең алдым, 10 меңне мохтаҗларга, факирләргә, ятимнәргә тотармам дип, һәм инде фонд төзеп, шунда җыеп бара. Бүгенге көндә Аллаһка шөкер, инде алар бик күп кешеләргә ярдәм итәләр. Аллаһка шөкер, Аллаһ Тәгалә ул мөмкинчелеген бирә. Хәзрәт, менә без бәләкәй чакта дин ул дәвани, дәватиләр белән бәйле иде. Хәзер менә бик күп яшьләр дингә килә. Әллә элек тә шулай булды микән? Ул без хәзер социаль челтәрләр күбәйгәч яхшырак беләбез микән бу турыда? Дингә килә, дингә килгәнен күрсәтә, социаль челтәрләрдә ачыктан-ачык сөйли. Кемдер моны мактыймы? Башкаларга да үрнәк булырга мөмкин бит инде. Ә кемдер киресенчә ачулана, тыйнаграк булырга кирәк. Ул бит инде Аллаһ Тәгаләнең һәм синең эшең дингә килүең, кайчан намаз укуың, кайчан уразага керүең, авыз ачуың, әмма аның ише гамәлләр турында кычкырып йөрмиләр иде кебек. Мәсәлән, без дәванинең уразада икәнен бәләкәй чакта белми дә кала идек, әмма кич белән генә белә идек. Беренчедән, кешенең ниятенә карата. Нияте кешеләр мактасыннар өчен, афәрин дип кул чапсыннар өчен, дәрәҗә бирсеннәр өчен бу дөньяда дип теләсә, ул вакытта Аллаһ Тәгалә бирер. Әйе, бу дөньяда дәрәҗәле булыр. Әмма дә ләкин бу дөнья белән шикләнеп кала, Аллаһ Тәгалә алдында әҗр савапларны көтмәскә мөмкин. Тапшыруыбызның тагын бер иганәчесе CDM йорт җиһазлары үзәге сезне уникаль акция белән сөендерә. Товарның киң ассортиментына 70%-ка кадәр ташламалар. Өегезне кулай бәядән яңартыгыз.
Ашыгыз, товар саны шикләнгән. Центральный дом мебели йорт җиһазлары үзәге. Адресы Тукай урамы 115-нче йорт. Рәхим итегез. Без яшьләрнең дингә килүе турында сөйләштек. Сезнең үзегезнең дингә килүегез хакында искә төшереп китәсе килә. Гәрчә әтиәниләрегез сезне икътисадчы итеп күрсә, экономист, төгәл фәннәр итеп күрсә дә, ләкин менә бу күңелдә Аллаһ Тәгалә салган нур барыбер үзенә үзенең эшенә барып илтеп җиткергәнсезне. Һәм менә сез бүген 4 бала әтисе. Әгәр дә мәсәлән сезгә балаларыгыз әйтсә, әти, менә мин дә синең юлдан китәм, хәзрәт булам дисә, сез ничек кабул итәчәксез? Сезнең дә бит беренче вакытта бик җиңел булмагандыр. Минем ишеткәнем бар, сезнең көндез хәзрәт булып, кич белән таксист булып эшләгәнегезне, әйме? Шул ук көндез мәчеткә килгән кешеләрнең карале син түгелмесең бу дип аптырап калуларын. Сез менә бүген нинди уйлар белән яшисез? Әлбәттә, бөтенесе Аллаһ Тәгалә кулында, Аллаһ Тәгалә насыйп итте икән, дин юлында хезмәт итәргә бик шатмын. Кичкенә вакытта безнең намазга җири башлаган вакытта ул бөтенләй дин юлына тискәре карыйлар иде. 90-нчы еллар дингә җирсән, намазга бассан, террорист дип әйтәләр иде. Хәтта мәктәптән туп-туры мәчеткә барып, анда мәчеттә дугалар өйрәнгәнен класс җитәкчесе белгәч, якыннарыма килеп әйттеләр, сез нәрсә уйладыгызмы, баланы юалтачаксыз бит, террорист булачак бит инде, сез аны тизрәк куугыз аннан, бармасын, без 3 дус барган идек, һәм инде бер дусның әти-әнисе шул ук мизгелдә, юк, башка бармыйсың, я без, я мәчет дип үзен сала, дип инде шундый ультиматум куеп, бала елый-елый инде аны диннән тыйдылар. Иң сагында мәдрәсәне укып бетергәч, ул укып бетергән елларда инде ничә бер 6-7 ел узгандыр инде шушы мизгелдән алып малайлары монда Казанда укыйдыр инде Каман юлына баскан иде һәм инде шушы ана кеше килеп мәчеткә, шушы безнең улыбызны да ул бит синең дус иде, әйдә мәчеткә шакыр инде дип инде үгетләп киресенчә, менә ничек яхшы булыр иде тагын янәшә, тагын яңадан сезнең белән янәшә, мәчеткә җирсә, тагын да әйбәтрәк булыр иде дип, инде үз хатасын аңладылар. Әмма ләкин инде ул малай белән сөйләшеп карадык, инде вакытында җиреп карадым инде. Юк, тыйдылар, хәзер менә теге минем башка юлым дип инде дискотекалар, наркомания, тегендә урамда жүрү юлларын миңа күңелгә яхшырак дип инде әйтеп куйды. Хәзер тормышы ничегрәк микән белмим, аерым аның тормышын күзәтмәдем, әмма ләкин менә дин юлында булуы, ул Аллаһ Тәгалә белән янәшә булуы зур бәхет. Бу зур шатлык. Аллаһка шөкер, әти, әниләрем, бигрәк тә әнием бик хуш күрде кичкенәдән бирле. Йокы алдыннан дуа укытадыр, бик ауыр истә каладыр. Мин үземчә укыдырым аны. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин дип инде башлыйдырым. Ар-Рахманир-Рахим. Малики йаумиддин хаман килеп чыкмыйдыр. Мин маленький әтием дип укыдырым аны теге дуада. Менә шул әлхәм, эшкүл фу Аллаһ дуасын укып, йоклап китә идем. Шуны теге яртылаш, урысча яртылаш, татарча ничек булдыра алдым, нинди сүзләр белән алыштыра алдым, шулай ятладым. Һәм инде истә калдырып, минем истә калды әбиләр, бабайлар һаман еш иттереп җыялар иде, мәҗлесләр, курбан ашлары, мәүлид ашлары, анда ураза ачулары була иде. Әбиләр зак иттереп укыйлар иде. Инде утырасың, амин, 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 теге нафталин исләре белән теге яулыклар тараталар иде, сабыннар инде җыеп утырасың, әни сине теге тертеп җибәр, амин дип әйт, амин, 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 ашысы килә, көнне буе көттем бит инде әбиләрне. Аннарысын инде бер сумлап инде садака тараталар. Ул садаканы санап аласың да, мороженое аласың, итәсен. Бер заман абыстай урынына хәзрәт килде, яшь хәзрәт. Субханалла, машалла дип инде матур итеп вәгазь сөйләде. Җәннәт, җәһәннәм турында куллар булгатып, авыз ачып тыңлап утырдым. Карале, субханалла, карале. Булай да булай икән. Хәзер теге миннән дә укыттылар даганы. Хәзрәт әйтте, әйдәгез малаегызны җибәрегез мәчеткә, булай да булай икән дип.
Мин инде уйладым, нәрсә эшләргә микән анда теге яртылаш йоклаган килеш, инде әбиләр, бабайлар утыралардыр, инде нефталин исләре белән теге инде шушы сандыктан чыгарган яулыклар беләндер инде дип, инде юк анда балалар да җириләр дип әйтеп куйды. Һәм шуның белән бер заман мәчет янында узганда ни күрсәм, дусларым да, күршеләрем дә шушы балалар арасында булды. 40-ка якын малай белән кызлар, бөтенесе шунда малайлар, кызлар чабып җириләр дә подвалда дога өйрәнәдерик. Дога өйрәнәдерик, берәрсе күчтән әшитеп арбуз китерсә, арбузны да шунда турап, теге ашап, бисмилла әйтеп урнаштыра идек. Инде шунда әкрен-әкрен мәчеттә дә кунып, анда бергә уйнашып, бергә килешеп, көрәшеп, догалар өйрәнеп, инде походларга барып, шулай дуслашып киткән идек. Һәм инде бер заман килдем дә әти әнимә әйттем, мин мәдрәсәгә керәм. Шунда бераз теге авыр булды аларга, чөнки ул вакытта кем буласың син аннан? Теге хәзрәт кеше, ул вакытта гомумән теге зарплата да юк, һөнәре дә юк, нишлек тормышны алып барырга, нәрсә, кем буласың син дип сорау биргәндә, мин инде яхшы кеше булам дип җавап бирә башладым. Һәм инде баштан миңа әйттеләр, әйдә юрист булып карарсың, безнең шәһәрдә инде Казаннан филиал ачтылар иде, юридический университет, әйдә син спортлашырга яратасың, син юрист булырсың. Мин әйтәм, юк, юрист буласым килми, мәдрәсәгә барасым килә. Аннарысын ниндидер филиал ачтылар, экономический, бухгалтер булырсың, әйдә экономист булырсың. Яхшы саныйсың син, математика әйбәт синең дип. Хәзер анысына да юк дип әйттем, мәдрәсәгә барасым килә. Әни белән сөйләшкән идек, инде әни уйлап, фикерләп, ярый, барып карасын, кирмәс инде ул мәдрәсәгә. Алмаслар инде, ул вакытта конкурс бик зур иде. Бер урынга 6 бала, теләүчеләр күп иде. Чөнки мәдрәсәләр әз иде. Мәдрәсә бердән-бер мәдрәсә иде ул вакытта. Шул 90-нчы еллар ахыры, әле теге эшли башлаган Мөхәммәдия мәдрәсәсе, шунда барып, кереп, беренче елны инде анда мин кичерәгрәк булдым ахыры. Инде Буага керттеләр мәдрәсәгә, анда укып чыгып, Мөхәммәдия кереп, анда Россия Ислам университетын бетереп, бүгенге көнгә хәтле Аллаһка шөкер тырышабыз укырга, гыйлемнәребезне арттырырга. Әмма ләкин бүгенге көндә якыннарым сөенеп туя алмыйлар. Аллаһка шөкер, дин юлыннан киттен, Аллаһка шөкер дип хәтта горурланарлык күбесе. Менә бит инде бу безнең султан, бу безнең инде туганыбыз дип инде хәтта әйтүчеләр, классташлар арасында да әйтәләр. Вакытында теге сәер генә карыйлар иде, кем инде син, кем булырсың микән? Бүгенге көндә Аллаһка шөкер, бөтен яктан юллар ачык. Әле бүгенге нәсиләшеп алдык. Теләсәң намаз укыйсың, теләсәң мәчеткә барасың, бөтен яктан юллар ачык. Рәхәтләнеп гыйбадәттә, изгелектә булырга мөмкин. Ул вакытта хәтта киресенчә мәчеткә җири башлаган вакытта теге күп очракта кешеләргә әйтмәскә идек, теге юк, мин анда менә телләр өйрәнәм, гарәп телен өйрәнәм дип әйтәсен, теге алдамыйсың, дөресен әйтәсен. Гарәп телендә безнең 3нче курстан бөтен фәннәребез гарәп телендә иде мәдрәсәдә. Әмма ләкин шул вакытта ихласлыкны Аллаһ Тәгалә бирде. Бүгенге көнгә хәтле безнең 1нче курска 100дән артык кеше кергән иде. 5нче курста хаталанмасам 15 кеше чыкты. Теге калганнары я инде укый алмадылар, я инде теге башка якка, башка университетларга күчеп, инде үз юлларын дәвам иттеләр. Әгәр сине язмарсың икән, килә икән сынау адым сайын, ярдәм сорап изге дуа белән, бер Аллаһтан сыйын, тормыш сыгмакларын чыгсаң син, югалсаң син әгәр бар юлы, бисмиллаһны әйтеп дуа кылсаң, тик бер Аллаһ сузар ярдәм кулын, тормыш сыгмакларын чыгсаң син, югалсаң син әгәр бар юлы, бисмиллаһны әйтеп дуа кылсаң, тик бер Аллаһ сузар ярдәм кулын, бисмиллаһны әйтеп дуа кылсаң,
Тик бер Аллах сузар yerden kulunu. Тик бер Аллах сузар yerden kulunu. Хәзрәт дигәч, олы кеше күз алдына килә дип әйткән идем инде, әйме, һәм сездә моның белән очрашканыгыз булган име? Мәсәлән, миңа алрак хәзрәт икмасың дип әйтүчеләр, сез ничек карыйсыз моңа? Хәзер инде сезне аңлашыла, бөтен кеше белә. Хәзер мин дә картайдымдыр инде шуңа күрә. Мине дә теге кабул итәләр, олы хәзрәт буларак яшьрәк юк микән дип теге. Беренче елларда хаталанмасам, миңа 18 яшь иде, хәзрәт булып куйдылар. Ашка мәҗлескә инде килеп язылалар иде. Аны кемдер 3 бабай, кемдер 7 бабай сырый, кемдер инде хәтта бер кеше укучы булса дип инде бөтен бабайларын таратып бетерделәр. Хаталамасам, Рамазан айы булдымы, нәрсәме? Һәм инде теге кеше бабай шакырга дип киләдер иде. Һәм хәзрәт инде олы хәзрәт Нәҗип хәзрәт мәрхүм әйдә яшь хәзрәт менә сиңа да шират җиттеме, син дә барасың дип адрес буенча алданрак киттем. Хаталамасам, 2-нче, 3-нче этаж иде, Хрущевкада теге шакыдым, баштан глазуктан карадылар. Аннарысын теге ачмадылар, тагын шакыдым инде. Ачтылар, як-якка карадылар, башка кеше юкмы анда теге площадкада. Хәзрәт кая дип сорыйлар. Әйтәм, мин хәзрәт, башка кешеләр юк идеме? Дип инде әйтәм, башка хәзрәтләр инде мәҗлескә киттеләр, калмады. Менә теге балык булмаган җирдә бакада балык дип әйтәләр бит инде. Менә шулай минем, ярый, әйдә кер инде дип. Инде матур итеп укыгач, улар тегеләй дә карадылар, тегеләй дә болай да карадылар. 18 яшьлек малай бит инде. Шунда укытып, нитеп ушап китте. Шул ук мизгелдә инде аннарысын әкрен бүгенге көндә хәтта Казан шәһәреннән 80% хәзрәтләре күбесенчә яшьләр дип әйтер идем. Алар инде теге дипломга, Аллаһка шөкер, укып чыккан. Бөтен яктан гыйлемнәре дә инде Аллаһка шөкер мәдрәсә укып чыгып, инде гыйлемнәрен бирерлек дәрәҗәдә. Кайгысы үтәр дип, бәхете көтәр дип, киләчәк көнеңә ышанып, кайчакта көч бетә, тарала өметтә, хәл калмый дөньясын кышарлык. Кайчакта көч бетә, тарала өметтә, хәл калмый дөньясын кышарлык. Үтәр ул алланыр, балланыр, жайланыр, кояшы күренер ufukta. Авырлык килгәндә кусалыр иңнәргә, Аллаһның барлыгын онытма. Үтәр ул алланыр, балланыр, жайланыр, кояшы күренер ufukta. Авырлык килгәндә кусалыр иңнәргә, Аллаһның барлыгын онытма. Günləri үтмәс дип, сабырлык җитмәс дип, куярга теләсәң ныктасын. Ашкынып ялгышма, юл куйма ялгышка, сабыр ит, аз гына тукта син. Ашкынып ялгышма, юл куйма ялгышка, сабыр ит, аз гына тукта син. Үтәр ул алланыр, балланыр, жайланыр, кояшы күренер ufukta. Авырлык килгәндә кусалыр иңнәргә, Аллаһның барлыгын онытма. Сез бәхетле, бездә юк әле пока. Аллаһның барлыгын онытма. Булыр әле. Хәзрәт тормышы турында әзме күпме сөйләштек, шәхси тормышыгыз турында сөйләшәсез килә. Сез бит хәзер инде үзегезнең дә бик зур гаиләгез, 4 балагыз, тормыш иптәшегез искиткеч матур менә Яңа гасыр телеканалында сайлаулар алдыннан сез кунакка килгән идегез. Аның белән дә таныштык. Менә бүген балаларыгыз нәрсә белән мәшгуль, аларга ничә яшь, шулар турында да сөйләп китсәгез иде. Үзегезнең гаиләгез турында. Балалар Аллаһка шөкер. 4-се 4 төрле.
Аллаға шөкер, безнең 2 кыз, 2 малай. Алланың рәхмәте, бәхетле булсыннар, иманлы, тауфиклы булсыннар. Хәтта кай вакыт хатын белән утырабыз, бер-беребез белән бөтенсен йоклаттык, тыныч кына утырабыз, кухняда шәйләшеп карар иде. Без бит 4 баланың ата-анасы. Күп балалы гаиләнең бер уңай ягы бар. Алар бер-берсен тәрбиялиләр. Һәрбер бала үзенчә, берсе бик пөхтә. Менә аның бөтен уенчыклары урында, ул теге олылардан һәм кичкенәләрдән качырып тора, менә монда качырып тора. Ул теге нәфесенә тыя белә, үз-үзенә теге хуҗа була, дуга кыла, сабыр, шундый бер-берсен ярата. Ул беренчесе ул теге шундый бер хәйләкеррәк, аның теге бик мустақил, бөтен яктан нинди генә мәсьәлә булсан, әти-әнисез дә барып пешереп, бер заман ия кайтсак, күкәйләр дә пешергән, монда тегендә дә җыештырган, инде идәннәрен дә җуып куйган, кай вакыт шул идән чүпрәге белән кызгыларын да җуып куйган, бөтен яктан. Иң мөһиме юган өлешен керткән, теге хатын инде тагын эш эшләде инде, әйтәм, юк, рәхмәт дип әйт, Аллаға шөкер, аңлатырга гына кирәк балага. Өченчесенең бер шундый ягы бар, бер заман сиздек, бирәсе килми. Күп балалы гаиләдә бит инде шулай, кайга җитеп бетми, алардан кала торган без шундый бер үрнәк ясадык, кызык. Конфет 4-сенә дә алдык. Һәм һәрберсен кулына тоттырырга мөмкин. Әмма дә ләкин без бит инде дәваларга тиешбез, бер-берсе белән тәрбияләргә тиешбез. Алдык да кулына тоттырдык. 4 шоколад. Әмма дә ләкин кулга тоттырыр алдыннан әйттек, менә шоколад бирәбез сиңа. Апага, абыйга, сеңелеңә бирәсен. Булды, бирәм. Әйе. Шоколадны кулга тотканчы, әлбәттә бирәм. Бер шиге юк, теге бирәм дип әйтте. Хәзер кулга алды, бу шоколад аныкы бит инде хәзер, аның кулында бирәсе килми. Бар бир дип әйтәсен. Күренә, теге бирәсе килми икән. 4 шоколад бит инде, теге кашып чыгып китсә, бөтенесе аныкы. 4-се дә. Әмма ләкин әти-әнисе, тегеләр белмиләр. Хәзер бар бир, синең күзеңә карый, бирәсе дә килми, әмма дә ләкин вәгъдә бирде бит инде. Теге барып, җылый-җылый, мә дип, теге бөтенсә таратты да, аннарысын утырып, бераз хәлгә килеп, эй, Аллаға шөкер бирдем дип инде теге сулап куеп, Аллаға шөкер, шуның белән әкрен-әкрен юмартлык сыйфатына иретә алдык, Аллаға шөкер. Менә һәрберсенең үзенә бер ничек фитраты бар дип әйтим инде. Менә бер ата, бер ана, бер гаиләдә бер ризык ашап үсәләр. Әмма ләкин 4-се 4 төрле, Аллаһның рәхмәте белән һәм аңлыйсың, кай вакыт без түгел, балалар безне тәрбиялый. Султан хәзрәт, менә сезнең шын Султан хәзрәт, ул бит инде сезнең псевдоним дип аңлыйм мин. Ни өчен нәкъ менә Султан хәзрәт булдыгыз? Минем кызык булып чыкты. Мәчеткә килдем бит инде беренче вакытта. Мәчеткә килдем. Безнең хәзрәт инде яшь иде. Шундый бер һәрберебезнең анда сорау бирдек. Исеме ничек? Рәис, исеме ничек? Рамил, исеме ничек анда? Линар. Так, Линар исеме юк, Рамил исеме юк. Әйдә, менә син Султан буласың. Син Габдурразак буласың. Син Абу Бакыр буласың.
балалар аптырап утыралар, ничек инде бу, нәрсә инде бу, нинди Абдурахман, нинди Абдуразак. Шулай һәрберебезгә аерым рухи яктан исем куштырды, азан әйтеп, камат төшереп, бөтенебез теге иртә белән Рәис, Рамил, Илнур булганнары, Абдуразак, Абдурахман, Габдулла, Абубакр дигән исемнәргә алышындык. Һәм баштан көлке уен кебек булды. Аннарысын шул мәчеткә җөрүче егетләр бер-берсенә инде шул теге Абубакр, теге Султан дип атап җиргәннәр инде. Бер заман ие кайттым, әни аптырап утыра, телефон тоткан. Менә кемдер һаман шылтырата Султанны чакырыгыз дип. Әни белми бит инде, гомер буе башка исем белән Рамил булган. Монда хәзер утырдым, әни әйтәм, бу мине чакыралар икән. Ничек инде син Рамил? Ничек Султан булдың син? Менә аңлатып биргәч, аннарысын әни баштан теге сәер генә карады, мәдрәсәдә укый башладым, мәдрәсәдә дә шул Султан дип мине атый башладылар, ничектер калды. Бер заман мәдрәсәдән кайттым да, әни утыра, улым, мин ничек атыйм инде сиңа, Рамил дип әйтимме, Султан дип әйтимме? Рамил Султан дип әйтимме, Султан Рамил дип әйтимме? Мин көлеп җибәрдем, әним, сиңа ничек атасаң да ярый, улым да әйтсәң дә, теге иң мөһиме мәхәббәт белән, чын күңел белән әйтсәң, мин бик разый булырмын дип әйтеп куйдым. Бүгенге көнгә хәтле дә туганнар кайвакыт Рамил дип әйтәләр, кайвакыт Султан дип әйтәләр. Әмма ләкин мәчет өлкәсендә минем инде дин ягындан, рухи яктан исем Султан булып калды. Шулай һәм бик разый дип уйлыйм инде. Аллаһка шөкер. Сезнең күзегез яхшы күрәме? Күзләрне хәзер кулай бәядән бик яхшы табибларда дәваларга мөмкин. Операция 12 минут эчендә ясала. Зинин урамы 1-нче йорт адресы буенча урнашкан Омикрон клиникасына рәхим итегез. Омикрон клиникасы Казанда, Зинин урамы 1-нче йорт адресы буенча урнашкан. Расулуллах быракылары, көмештәндер туяклары, ихласы белән гамәл кылый, без бу дөнья кунаклары, ихласы белән гамәл кылый, без бу дөнья кунаклары. Салаватларга кушылыгыз, салаватларын белгәннәр, җәннәт ишеген ача алмаслар. Салаватлар әйтмәгәннәр, җәннәт ишеген ача алмаслар. Салаватлар әйтмәгәннәр. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله. Султан хәзрәт, менә бик күп кеше дингә килергә тели, ләкин дингә килү ниндидер теге зур миссия, артык авыр кебек. Менә сез андыйларга нинди киңәш бирер идегез? 5 вакыт намазын укырга да вакыт булмас кебек. Аннан соң бер килгәч кире китсәң дә, тагын да зуррак гөнаһ булыр кебек. Бөтенебез Аллаһ Тәгалә белән нык элемтәдә булып туабыз. Кай вакыт төрле сәбәпләр белән без Аллаһ Тәгаләдән ерак аябыз. Дигән дөнья куып, дигәндә барып, монда барып. Әмма ләкин нишхәтле ераклыкка китсәк дә, иң мөһиме Аллаһ Тәгалә белән Аллаһ Тәгаләгә кайту юлын югалтмасак иде. Менә иң сагында бик ерак китеп барсак, бөтенләй юлны юалтсак, кеше бу дөньяда иң сагында нинди генә матур бизәкле дөнья бизәкләре, маллары булса да, кеше теге Аллаһ Тәгалә элемтәне югалтса, ул тынычлыкны, рәхәтлекне тыя алмас, татый алмас. Ул бер нәрсә дә алыштыра алмый Аллаһ Тәгаләне. Шуңа күрә инде дини хәлдә, мәсәлән, бүгенге көндә
кайвакыт кешеләр кызлар кайвакыт әйтәләр, хәзрәт, мин әле урамда яулык бәйләп җөрергә әзер түгелмен. Болай намаз укысым килә. Берсе әйтте, яулык бәйләмәсән намаз укымасаң да ярый дип әйтте теге, яки инде намаз укуның мәгънәсе калмый дип әйтүчеләр дә бар. Яулык бәйләмәсән, мәсәлән, яки инде теге 5 вакыт намаз укымасаң, бер вакыт намаз гына укуның хикмәте юк дип әйтүчеләр бар. Кешенең дингә килсә, теләге бар икән, мәсәлән, яшьләрнең, балаларның, аларны тоткарламагыз, керсеннәр, намаз укый башласыннар, дугалар өйрәнсеннәр. Чөнки вакыт узып китсә, аннарысын бәлки үзегез дә теләрсез, кызым намазга басса иде, малаем намазны өйрәнсә иде. Вәгазьләр дә бирерсез аларга, үгетләрсез дә, насихатләрсез дә, намазга бассын әйбәт дип әйтсәгез дә. Иң соңында аннарысын вакыт килеп узып киткәч, аларны янәдән шушы һидаят юлына бастырырга авыррак була. Һәрбер кешенең үз юлы бар. Кемдер кайгы аша керә дингә, кемдер шатлык белән, сөенеч белән, кемдер сынау аша. Намаз бит ул силатун, ас-сала силатун, менә теге элемтә дип әйтик, нык элемтә. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә бәйләп куя торган, ләктерә торган намаз бар ул. Менә без аны ләктерәбез икән намазны. Димәк, Аллаһка шөкер, менә бүгенге көндә намаз укысаң да, укымасаң да булай да әйбәт дип әйткән кешеләр бар, мәсәлән. Әмма ләкин сынау вакытында күбесе аңлый, чыннан да Аллаһ Тәгаләнең нуры, бәрәкәте бик нык, бик кирәк, һәм инде ансыз бу дөньяда яшәргә авыр икәнлеген. Менә фарада, машинада кабызасың, көндез, көпә-көндез бәлки фара кирәкмидер дип әйтүчеләр бар. Караңгы төшкәч, юлда яктырта торган мәддәләр, фаралар булуы бик әйбәт икән дип әйтүчеләр йөзгә-йөз арта. Менә шуның белән тормышта да кешенең диннең әһәмияте, Аллаһ Тәгаләнең нурының әһәмияте тормышыбызда ул нәк күп очракта сынау вакытында һәм инде тормышта киртәләр барлыкка килгән вакытта бик нык аңлый башлый кеше. Һәм шул вакытта кешенең Аллаһ Тәгаләнең рентәсе булса, намазы, гыйбадәте, Аллаһ Тәгаләгә карата гыйшкы мәхәббәте булса, ул вакытта ул шушы сынаудан бик тиз генә, бик җиңел генә узып китәчәк, иншаллаһ, һәм ике дөнья бәхетенә ирешәчәк, Алла белсә. Бик рәхмәт, хәзрәт, фикерләрегез өчен, бүген безгә кунакка килүегез өчен. Алда әле очрашулар насыйп булсын дигән теләктә, тагын бер кат бәйрәм белән котлап сезне. Бүгенгә сау булашыйк. Алла рәхмәт яусын, Алла белсә, хәерле, файдалы әңгәмәләр, сөйләшүләр булсын кешеләргә дә, Алла белсә, файдалы булсын, Алла белсә, үзләренең Аллаһ Тәгалә белән элемтәләрен ныгытып, Алла белсә, ике дөнья бәхетенә ирешү насыйп аясар айраса иде. Бик рәхмәт. Сез Яңа Гасыр телеканалында сөйләшергә вакыт тапшыруын карадыгыз. Барлык кылган матур гамәлләрегез кабул булсын дигән теләктә, безнең иҗат төркеме сезнең белән саубуллашып тора. Исән-имин булыгыз, тормышның кадерен белеп яшәгез. Бер атнадан Яңа Гасыр телеканалында күрешербез.